Болды. Менә Фави, менә без бит инде сезне гомер буе спорт белән шөгыльләнгән кеше дип беләбез. Урамда да күрәбез сезне, җил егетләр сыман сез йөрисез. Бөтен республика гына түгел, ил күләм бәйгеләрдә, дөнья күләм бәйгеләрдә җиңүләр яулап кайтасыз. Менә шушы яшькәчә шушылай сәламәт булып, шушылай үз сыегызда калуның сере нәрсәдә? Менә яшьләргә нинди сез киңәшләр бирер идегез? Ширләмичә, авырмыйча, әйбәт кенә тулы канлы тормыш белән яшәү өчен нәрсә кирәк? Ну, инде ул яшәү эш дигәннән, ул инде бәләкәй чактан ук уже кешенең әзме, күпме формировать итәргә тиеш. Ул что хочет в жизни, например. Если ул спортивный линиядан китсә инде, уже булырга тиеш аның какой-то, значит, үзенә вакыты, суткасына да 1 сәгатьме, 2 сәгатьме для себя, значит, уделять итәргә тиеш барыбер. Нигә булса, иртән йөгерү анда, аннан инде гимнастика ясау, бөтен именно кешенең һәрбер мускулатурасын ул иртән торганнан соң уятырга тиеш. Иртән менә сәгать 6-дан торам да мин, значит, үземнең һәрбер мускулатураны 40 минут içinde, значит, ту аякныкын, ту кулныкын, ту билныкын, бүтүнесен бергә, значит, нитеп, аларны уятасың ныклап. Что бул нигә эшкә, нигә барганда ул сине чтобы не подкачал. Поэтому в первую очередь главный шунса. Аннан соң инде по сути дела, значит, йөргәндә, көндез эшләгәндә, инде без инде гомер буе эшлибез бит инде. Аңа күрә үзеңнең вакытыңны тоже распределять итәргә кирәк инде яхшылап. Кайда, ничек үзеңне план булырга тиеш, атнагамында, көнгәме. Шуңа күрә шушы главный әйберләр белән син инде үзең режимыңны көйлисең. Иртән торасың икән, кирәк икән син, ну, без завтрака тоже нельзя, нигә. Иногда бит, менә мин 1 стакан чәй эчәм дә, шуның белән как будто биткә тиеп йөрим дигән шундый версия бара. Ну, это ни в коем случае нельзя, потому что целый кыш ответственный буена безнең Көн дәвамында төн дәвамында ул былай да голодный, аннан соң иртән торасың да обедка тип тагы голодный. Ул бит, считай, круглые сутки голодный була. Ул бит инде барыбер да неприятно. Шуңа күрә табиблар да бит менә иртән аша, кич белән ашама диләр, шулай бит? Кичтән, шулай да. Шуңа күрә иртән ашарга кирәк. Анысы менә Фави, соңгы вакытта азнакайлар арасында теге Скандинавия йөрүе бик популярлашып китте. Сез моңа ничек карыйсыз? Файдалы микән ул? Ну, мондай скандинавский тоже файдалы. Аның файдасы да әйтмим, потому что безнең хатын-кызлар, знаете, берсеннән, значит, арттырыбрак китәләр иногда. Ну, тоже нитәргә ярамый. Слишком Чама белергә кирәк. Только если уж сиңа 60-70 яшь икән, син анда 12-15 круг стадионны тоже әйләнергә тиеш түгел, потому что андый нагрузкалы организм өйрәнмәгән. Аның өчен аягыңда утырган, башка yeringдә утырган, шуның өчен әкрингә генә надо стабилизировать итәргә кирәк. Башта 1 круг, 2 круг, аннан соң инде постоянно ясарга кирәк, значит, 4 круг и анда 10-15 белән шаярмаска кирәк. Аннарысын менә кыш көне салкында, салкын су белән кыйналар. Сез моңа ничек карыйсыз? Ну, һәр кешенең хобби ул. Ул инде андый кешеләр уже алар подготовленный булалар. Андый нигә генә. Әзмәз генә, андый ул бит инде мунчадан җылынып чыга да, кайнар килеш шума карга. Ул 1 минутта бер инде дә зыян салмый. Ул просто закалять итә. Тоже әйбәт әйбер. Но без инде как такого аның белән йөрмәбез. Барабыз, значит, нигә лыжный базага, анда без инде
1 saat mı 2 saat mı şuva bizi rahatlandırıp sürücü hava kışkını tim böyle. Niye? İlla koyda значит spor zalda onda tuzan işinde bitini barber tuzan işi bitini onda yüzlegen kişi ondan indi mikrop bulmasın indi. Siz aytasikileyin mene Havada yürüsem saf havada tim böyle. Şol hatlı приятный. Кыскасы siz aytasikileyin de kışkını şangla yürügüz, jeykini tışta yegürügüz. Правильно. Потому что havada birinde mikrop yok, kışkını tim böyle. Не да, значит, зданиелерде слишком много, onda tuzan сколько, onda nerse degene yok indi bir oylasam. Mikroskoptan qarasam, onda ellenişler var. Tabiatın da rahatın, huzurun bir kalarga tuyup kalarga kengеш etesiz. Şolay beyne lыжева basıp urmağa kirip bitesin. Как будто ertege sana nerse kerek, bir sükünke nerse kerek, все unutulo. Bugünkü gün bile yaşaysın. Bugünkü gün bile yaşaysın, şu nida sen indi всякие разные мысли далекмеyen de только налыжах, bir indi беспокойство yok. Selamet yaşa uğraşı bilen şol. Selamet şol indi главный действительно. Анда уже организм sana тоже отдает indi нормально. Mene favi biz rahmet sizge. Bizim gazete okuşlarımızga bik tüplü kengeşleriniz için. Selamet olsun. Rahmet sizge.